Сәлем, кайнар сәламнәр юллыйм мин сезгә, хөрмәтле минем тамашачыларым. Башкортстаныбызның иң зур бинасыннан. Без бүген Уфа Арена бинасында репортаж эшлибез, дусларым. Күпләр инде хәзер аңлаганнардыр. Үзебезнең яраткан җырчыбыз, Башкортстанның атказанган, Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова һәм инде шулай ук Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Илдар Хакимов җыр театрының бүген грандиоз шоу тантанасы. Без сезгә бу эксклюзив зауыклы бәйрәмнән иң матур мизгелләрне күрсәтергә керештек. Туган тел телеканалы Сыр дип кенә тапшыру Ураза Хайруллина белән һәрдаим бергә булыгыз, дуслар. Дуслар, Уфа Аренада репортажны дәвам итәбез. Гүзәл шоу тантанасыннан исегезгә төшерәм. Монда бик кызык кадрларны сезгә җиткерүне без шатланып дәвам итәбез. Һәм менә күрәсезме, менә бу кешене кайдыр әзерлиләр. Куда вы готовитесь, ребята? Добрый вечер. Подъем на Эверест, конечно. Эверест тауларына менәм ди, безнең шушы бүген шоуда катнашасы егетебез. А что же вы будете делать? Приборы повесить. Так высоко прям надо подниматься, да? Да нет, не высоко, просто безопасность. А это вот ваши страховочные элементы. Как они называются на вашем профессиональном языке? Ну, просто страховка. Страховочные ремни, да, конечно. На полтона выше было, да? Хөрмәтле дуслар, менә үзегез күреп торасыз инде, безнең Илдар Хакимов залның төрле нокталарыннан репетициясын дәвам итә. Чөнки зал бүген нык зур, дуслар, монда 6000 кеше тамашачы озакламый кереп утырачак. Һәм инде һәрбер ноктага да җыр, моң, җирне эшкерелеп ишетеләме, халыкка аны тыңлау рәхәт буламы, барсында җентекләп тикшереп репетицияны эшлиләр. Чөнки Илдар Хакимов айырып әйтергә кирәк, дуслар, ул тавышка, ул шушы шоуның ни дәрәҗәдә яхшы үтәсенә бик зур тырышлык керткән кеше, чөнки ул техник яклап та бик талантлы кеше. Шундай серләрне ачып китик әле, дусларым. Шуңа күрә инде аеруча борчыла, аеруча бөтен яклап та бөтен нәрсәне тикшерә. Афәрин, уңышлар гына телибез, дуслар. Дуслар, безгә тиз генә Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовның гримеркасына керергә шундый мөмкинчелек елмайды дисәм дә була. Менә үзе басып тора, нурлы, балкып, гүзәл. Хәерле кичләр дип кенә хәлләрегезне сорыйм. Хәлләр яхшы, шәп, кәефләр күтәренке. Уфаларга килдек бит. Әлбәттә, һәм инде рөхсәт итегез, Гүзәл, бу чынлап та сезнең тормышыгызда шундый чара, бу грандиоз тамаша, моны оештыра алганыгыз белән һәм шушындый шоу тамаша булдыра алганыгыз белән без чиксез горурланабыз, сокланабыз һәм сезгә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт Туган тел каналы тамашачыларга. Бергә үткәрәбез, дуслар. Сез булмасагыз, мондый чаралар үткәрү мөмкин түгел. Сезгә булган мәхәббәтегезне генә җиткезәбез. Бу инде бүген генә оештырылган әйбер түгел. Бу зур сәхнәгә без 15-16 ел килдек сезгә. Шуңа күрә бүген шәп иттереп җырлыйбыз, Алла бирсә. Мин Гүзәлне борчымасыннар дим. Дуэт җырлау без кавер конкурсы эшләгән идек. Исегездә булса, ул әле генә үтте. Безнең беренче урын алган кыз инде безнең Казанда җырлады дуэт буларак. Онытмагыз безнең җырын. Инде Башкортстаннан 4нче урынга лаек булган Айрат исемле егетебез безнең 4нче урын алды. Шуңа күрә без инде аны бүген сюрприз итеп чакырдык.
Без тамашачылар алдында шушы җырыбызны бергә аның белән җырлаячакбыз дуэт итеп, һәм ул безгә шундый күчтәнәч алып килгән. Күрәсезме инде? Эксклюзив дуслар, эксклюзив шәк-шәк. Төне буе эшләдек, йокламаганнар килгәннәр. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен, шундый булган тырышлыгыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бик шатланып тәмләп карыйбыз барыбыз да. Концерт беткәннән соң бөтен артистлар белән җыелып. Дуслар, зауыклы сихри сәхнә тормышына без инде сәяхәтне башладык. Монда менә барабаннар һәм инде менә синтезатор артында, дуслар. Сезгә таныш булган үзебезнең горурланып яраткан, сөйгән, сокланган Муса Маликов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәнмесез? Ничек хәлләр, ничек кәефләр, ничек бүгенге тамашага әзерлек? Әзерлек 200%. Муса, хәзер әйтеп китик инде, Гүзәл Уразова Илдар Хакимов төркемендә син хәзер ничә ел? Икенче сезонымны эшлимен. Икенче сезон. Теләк беләнме, әллә инде үзләре үтенеп сорыйлармы? Әлбәттә, теләк тә бар, сорау да бар иде инде. Шуңа күрә рәхәтләнеп шушы төркемдә эшләп торабыз. Муса, менә синең өчен шушындый ареналарда чыгыш ясаулар гади генә мәдәният сарайларында чыгыш ясаудан нәрсәсе белән аерылып тора? Әлбәттә, мондый зур сәхнәләрдә чыгыш ясаганым минем чит илләрдә дә бар инде. Беренче мәртәбә генә мондый публика җанында чыгыш ясавым түгел. Шуңа күрә рәхәтләнеп чыгыш ясыймын. Теләк белән. Сез монда чынлап та уйнаячаксызмы? Әлбәттә, инде ничек чынлап. Әйдә, менә чынлап кына безгә уйнап күрсәтегез әле. Һәрбер җырга сез шушыннан китмичә дә шушы музыкаль инструмент артыннан сез басып торачаксыз. 2 сәгать ярым. 2 сәгать ярым. Әле минем саксофоным да бар, менә саксофонда да уйнаячакмын ансы. Хөрмәтле дуслар, Илдар Хакимов үзенең җырын кабатлауны дәвам итә. Без инде менә сәхнәнең менә бу өлешенә дә килдек. Монда дуслар, сәхнә шул хәтле киң, монда шулай менә сезгә өлеше белән ачыклап күрсәтәсе килә һәм менә монда экран. Экранда инде нинди сүзләр, нинди җырның сүзләре дисезме дуслар? Гүзәл Уразованың иң һәр кешенең күңел төрләрендә сакланып калган, һәр кешенең диярлек мәхәббәтен яулаган онытылмаслык җырларының берсе. Тимәсен тик күзләрем. Миңа калса, нәкъ шу җыр белән бәлки бу тамаша башланып та китәдер. Әлегә бу сер барсын да без сезгә алдагы минутларда дусларым күрсәтеп китәчәкбез. Шуның өчен сер итеп кенә тапшыруы Туган тел телеканалы Роза Хәйруллина белән бергә булыгыз. Исән Муфах, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Раз, вообще очень даже мощно. Попробуй. Скороговорил, скороговаривал, что всех скороговорок не перескороговоришь, не перескороговариваешь, однако заскороговорившись, заскороговаривался, что всех скороговорок не перескороговорить, не перевыскороговаривать. Ла-ла-ла-ла-ла. Менә бу егет ул бик талантлы кеше. Аның исеме Айрат, фамилиясе Гареев. Тумышы белән Бүздәк районыннан, яшәеше Кушнаренковада, эше ел бөтен Башкортстан һәм Татарстан районнарында. Шулаймы? Хәерле кичләр, Айрат. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Хәерле кич, Розочка. Дуслар, сезгә ачыклап китәсебез килә инде. Ни өчен Айрат Гареев Гүзәлнең шушындый шоу тантанасына ничек килеп эләкте икән? Ул хәзер үзе барысын да сезгә җентекләп сөйләр. Тыңлыйбыз сине, Айрат. Чынлап кына әйткәндә, ничек кенә эләккән үзем дә шаккаттым. Чөнки 2 көнлек кенә шалтыраттылар да Гүзәл Уразовадан. Менә шундый конкурс булган бит. Онытмагыз безне җырына дип. Анда инде беренче урын алырга туры булмады, килеп чыкмады. Но барыбер миңа шалтыратып, Гүзәлдән әйттеләр, сезнең катнашырга исәбегез бармы дип. Мин башта чынлап әйткәндә ышанмадым, уже соңгы бит инде. Шуңа күрә мин әйтәм, берәрсе шаярадыр. Мин үзем дә шаян кеше бит. Шаярга ярата мине белән. Мен әйтәм, берәрсе алдап шаярадыр дип уйладым да, Илдуска звонит итәм Давлановка, Илдус бит алар белән бергә эшләй. Илдус әйтә, чынлап та шулай ди. Шулай дигәч белмәйм, күкләргә чыккан күк булдым. Әлбәттә инде бик зур рәхмәтләрен шушы
итог шундай зур тамаша шоуга чакырган өчүн мен албетте бик шатмын. Алардын 15 жылдык тапаган сукмакларын ижатының кишинин мындай итогы натыйжасы әйбет. Шул бик матур шарага, мындай шара мен ойлойм 50 жыл гана бир гана булырга мүмкүн. Һәм инде күпме акча төлөнгөн, үзегез күрүп турасыз мында. Күпме аппаратура, күпме нинди мощный тавыш, нинди экраннар, утлар барысы да вешкиленген. Чынлап та һәр бер секундында бүленгән бу тамашаның. Шуңа күрә бу монда просто космос дип әйтик. Айрат, докунанасыңмы? Башта әзрәк бар иде. Беләсезме ничек нинди состояние теге туйга әзерләнгән кебек. Шешкелер дә алабыз бит инде, костюмнар карайбыз. Шулай тегеләр ничек килеп чыгар икән, кадашалар ничек кашалар икән дигән шикелле. Шундый хисләр белән аны җыендык та инде килеп монда гүзәл белән үзе белән сөйләшкәч, бөтен нәрсә үз урынына басты. Сәнең тыныч, йомшак тавышын ишетеп, Ай, кайгырма, Майрат дип, күсен кысыбрак булай дип сөйләгәч, әлбәттә инде җиңеләйеп куйдым сразу. Анасын репетиция бергә ясадык. Шунардан соң инде бөтенләй уверенность керде. Алла бирсә, бүген яхшы тамаша күрсәтәсәк без. Алла бирсә, амин, амин. Без сезгә уңышлар гына телибез инде. Айрат, менә киемгә караганда, сезнең ничектер менә гармония булачакмы киемнәрегездә Гүзәл Уразова белән бүген? Ну, әйтеп торам бит инде туйдагы шикелле. Гүзәл вакыттан була мин карадан. Нәкъ шулай. Бу урыслар әйтмәшләй, силы добра победили силы зла булачак инде. Әле Айрат, әйтергә кирәк, синең бу костюмың булмагандыр, син аны махсус шушы бәйрәмгә алгансыңдыр, әйме сатып алгансыңдыр? Әлбәттә инде әзерләнә башлагач Гүзәл шундый требованиялар куйды. Костюм менә минеке шундый булачак, синеңа менә шундыйрак костюм алырга туры килер диде. Әлбәттә инде бу тагын кабатлап үтәм, шундый зур максатлы эшкә андый әйберләр генә җәл түгел. Әлбәттә шатланып, барып сайлап, бер дә түгел икене алдык. Шуларның арасыннан берсен сайлап алдык. Мин инде телим сиңа чын күңелдән, Айрат, бу синең ниндидер матур яңа иҗат юлыңның бер баскычы булсын бүгенге синең Гүзәл Уразова белән чыгышың ярыймы? Синең тавышың көчле, без аны инде беләбез. Күп кенә тамашачылар сине бәйрәмнәрдә, тантаналарда инде тавышың ишетеп сокланып, кайсы консерваториядә укый бу егет дип миңа да шәхсән шундый сорау биргәннәре булды. Шуңа күрә без сиңа бары тик уңышлар һәм инде алга таба да ышанычлы адымнар белән атлавыңны телибез. Рәхмәт, Роза. Чынлап та мин бит инде укымышым, музыкаль укымышым бөтенләй юк. Мин мәктәптә дә укымадым, музыкальный укымадым, училищеларда да бернинди укымышым юк музыкальный. Әмма ләкин мин күпме беләм үземне, мин шул кадәр җырлыйм. Бер көнемдә минем җырсыз үткәне булмагандыр. Шулай итеп мин Гүзәл Уразова бит инде объявлять иткәч, конкурсны игълан иткәч, мин уйладым да, мен әйтәм, эшләп карыйм әле, бәлки килеп чыгар. Дуслар, күрәсезме? Уң ягымда да аппаратура, сул ягымда да аппаратура, артымда да аппаратура. Монда ничә кеше генә утыра, тавышны көйләп, шиләп дисәң дә була. Бер таныш йөзне күрдем, дуслар, җылы булып китте күңелемә. Үзебезнең Башкортстаныбызныкы. Бөтен кеше шушы егеткә көй яздырырга йөри, аранжировка ясатырга йөри. Илдусны күрдем, дуслар. Илдус Давлянов, сезнең каршыгызда. Сәлам, Илдус. Һаумыһыгыз. Менә шә матур итеп үзебезчә башкортча исәнләшә. Ничек кәефләр? Яхшы, әлбәттә яхшы. Үзебезнең Өфелә бүген эшләйбез. Сине монда җаваплы тавыш буенча җаваплы кеше итеп билгеләделәр, әйе? Шулаймы? Мин дөрес аңлыйммы? Шулай, дөрес. Син шушы бөтен кеше өстендә дә идара итәсең. Свет, экран, звук, бөтәбез бергә эшләйбез шунда. Син инде тавыш өчен генә инде, бит. Казанда үтте бу шоу тамаша. Ниндидер үзеңә нәтиҗәләр ясадың менә? Кай җирдә ничегрәк үзгәртергә, ниндидер үзгәрешләр кертергә дигән нәтиҗәләр ясадыңмы? Ну, төрле аренасы, төрлесе тавыш инде. Әлбәттә шуңа көйләргә тырышабыз. Безнең арена, Уфа арена ничегрәк сиңа тавыш көйләү буенча? Авыррак Татнефтька караганда. Әйдә, сөйләп кит инде безгә. Ниндирәк кеше соң ул менә студиядә Гүзәл җыр яздыра, яңа җырын тотып килде. Ничек кешисез сез менә? Тыныч кынамы, әллә инде килешмәгән чакларда буламы? Яңа җырын тотып килмәй ул, яңа җырын тыңларга килә. Шулай. Танышала, тыңлай да, охшаһа эшләйбез. Охшамаһа эшләп бетереп куябыз. Бу шоу үзенең масштабы белән татар эстрадасы тарихына кирип калачак. Гүзәл шоу 20-20. Дуслар, мин әле Уфа арена бинасының нәкъ үзәгендә уртасында басып торам. Әле минем артта урыннар буш. Берничә мизгелдән монда 6000 кеше кирип утырачак, дуслар. Һәм без сезгә буларның барысын күрсәтәчәкбез.
Дуслар, өзігіз көріп кеттіңіз һәм ялгышмыйсыз. Гүлназ Сафарова китеп бара гримеркаларга. Гүлназ, беренчедән хәерле кичләр инде сезгә. Хәерле кичләр исәбез. Башкалабыз Уфада күрүгә бик шатбыз. Гомумән шәхсән нык хөрмәт итәм сезнең һәм иҗатыгызны, үзегезне. Кайфләр, настрой шәп. Репетициядән күренеп тора. Яхшы, бик кирәк тә монда теге масштаблы җирдә үткәргә. Мин гел янып торам, гел киләсе килеп тора. Без бит инде ничәнче тапкыр киләбез дигән. Вер Нургалиев концерты булды башта, аннан соң татар җыры үтте. Менә хәзер Гүзәлнең концерты. Шуңа күрә Уфа аренаны бик яратам. Ой, рәхмәт, без дә сезне бик хөрмәт итәбез, яратабыз. Менә үзегез шутлап киттегез, әйме Гөлназ, чынлап та шундый масштаблы чараларның алып баручысы итеп нәкъ сезне сайлыйлар. Ни өчен икән? Әйдәгез үзегез аңлатып китегез әле. Ну, ни өчен дип инде, димәк, яхшы күрсәткечләр дип әйтим инде, әйме. Ну, гомумән теге бер тапкыр күрсәтергә кирәк бер нәрсәгә хирис икәнлегеңне үзеңнең, әйме. Мин инде теге дөнья күләм дип әйтик, шундый спорт чаралары алып баргач, ул ареналарда үтә бит инде. Шуңа күрә, димәк, минем тавышым бара, типажым бара дип шуңа сайлыйлардыр дип уйлыйм инде. Әлбәттә. Гөлназ, менә шуны сорап үтәсе килә, сез бит инде шулай ук төрле сарайларда да концертларны алып барасыз, әйме көчле концертларны. Менә сезнең өчен нәрсәсе авыр шундый зур биналарда үткәрү, ареналарда? Минем өчен беренчектә авыр түгел, зур аренада үткәрү. Бер генә уңайсызлык бар, ул менә кайбер вакытны тавыш кире әйләнеп кайта үзеңә, һәм ул алып баручы буларак дискомфорт тудыра. Ягъни мәсәлән, мин сәлам дип әйтәм, һәм ул сәлам миңа кире әйләнеп кайта, һәм икенче сүзне мин әйткәндә, ул русча әйтмешли сбивает мине, темпымны бетерә. Ләкин алып баручы кеше бөтен бернинди теге минусларга карамыйча эшли белергә тиеш. Шуңа күрә бар колакчаннар, наушники без наушниклар киябез монда аренада эшләгәндә ишетмәс өчен, үзебезне генә ишетер өчен, тыңлар өчен. Шуңа күрә һәрбер ситуациядан чыгу юлын табып була. Профессионаллар моны эшләргә тиеш. Ромашкалар. Хөрмәтле тамашачылар, Уфа арена бинасына инде тамашачыларыбыз җыела башлады. Чөнки чынлапта хәзер инде берничә минуттан бу тантана, бу елның чарасы Гүзәл шоу 2020 хәзер башланып китәчәк. Тамашачыларыбыз бу тамашадан нәрсә көтәләр икән? Кайфләре ничек икән? Без хәзер сезнең белән бергәләшеп аларны ишетеп китербез. Гүзәл, син супер! Рөстәм, мин шундый шатмы сине бу тантанада күрүгә. Мин беләм, сез Гүзәл Уразова белән әле гаиләләр белән дә дус була, шулай бит? Әйе, күптән генә кунакка килеп киттеләр. Дуслаштык, аралашабыз, Аллага шөкер. Әйе, кайчан сезнең менә дуслык җипләре барлыкка килде? Бер-ике ай элек тоже без күрештек, шулай кафеда утырдык та, шуннан соң теге дуслашып, аралаша башладык. Һәм инде менә кунакка да әлбәттә бер-беребезгә йөри башладык. Әйе, алар сезгә шундый матур көтелмәгән бүләк ясап килеп, кызыгыз туганы белән котлап киттеләр. Без дә шулай ук тәбрик итәбез сезнең гаиләгезне. Икенче сабыегыз дөньяга килде. Сау-сәламәт бала булып үссен. Сезнең бәхетегезне, сезнең гаилә иминлеген тагы да арттырсын бу сабый. Рәхмәт зур итеп. Рамашкалар, сөю чәчәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата, мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Без инде Гүзәл Уразованың концертына елда киләбез, елна 2 булса 2 тына киләбез. Беренче тапкыр танцполга алдык, рәхәтләнеп бийбез хәзер. Дуслар, менә тамашачылар инде безнең залга керә тора, һәм инде алар арасында менә иң кичкенә тамашачыларның берсе дип уйлыйм мин. Исемең ничек синең? Ойзиләдең. Ойзилә исемле кыз. Ойзиләне бу тамашага алып килдегез, ул димәк Гүзәл Уразованың җырларын ярата? Ярата, бейеп җырлап йөри. Сез үзегез менә күптәннән Гүзәл Уразованың иҗатын күзәтеп киләсезме? Мин кияүгә сыккас.
Достар, бүген Гүзәл Уразованың шоу тантанасында биючеләр дә бик күп. Әйтергә кирәк, Мәскәү шәһәреннән, Рәсәйнең баш каласыннан иң көчле төркем, Тодос бию төркеме килде. Шулай Казаннан бик көчле Казан бию ансамбльдә килде. Аларның костюмнары гримеркага гына сыймый, алар менә шулай менә гримеркалар арасындагы коридорларга хәтта урнаштырып куйганны менә үзегез күреп китәсездер инде. Әле мин үлем, моғай синең идеяң булгандыр бу, шулай бит, Илдар? Син бит безнең шундый идеяларга бик бай кеше инде. Идеяларга бай дип, дөрестән әйткәндә, мин кичкенә чактан 8-9 класста үзебездә авылда концерт оештырган идем. 1 класстан җырлый башладым, 8-9 классларда мин авылдагы кешеләргә концерт күрсәтә идем. Башта бушлай күрсәтә идек. Бер үзеңне җырлыйм, гафу ит, бүлдерәм, кызыклы чөнки. Мин бер үзем басып сәхнәдә җырлый идем, шул вакытны концертлар оештыра идек инде. Шуңа күрә бу вакыттан алып минем ничектер менә шул концерт оештыруга бәлки теләгем булды микән инде менә шул концерт оештырулар теләге. Гүзәл белән без беренче концертыбызны да минем районда эшләдек, аннан соң Гүзәлнең туган ягында Барда да эшләдек. Шуңа күрә әйтергә кирәк, концерт оештырулар, әзерләнүләр, җырлар әзерләү, продюсерлык, клиплар төшерү, бу эшне мин бик яратып башкарам. Бик яратам, бик теләп башкарам дип әйтим. Иң авыры нәрсә менә шушындый зур проектларны булдырып чыгару мәсьәләсендә? Иң авыры нәрсә булды сиңа алайда? Иң авыры нәрсә булды дип, аны беренчедән белергә, менә планлаштырып, анализлап килеп чыгамы, ул килеп чыкмыймы. Әлбәттә, Кремльдә буласы, Мәскәүдә Кремль залында буласы концертның без 10нчы сезонда эшләргә теләгебез бар иде. Ул вакытта инде соңрак без уйлау сәбәп юлтырып калды, ләкин 15нче елның 15нче сезонны без анда уңышлы итеп башкарып чыктык, Аллага шөкер, һәм дә аннары бу концертлар менә күп тамашачылар безнең Казандан, Уфадан, башка төбәкләрдән дә бу концертны көткән тамашачылар бик күп булды. Бу сораулар язып, мөрәҗәгать итеп, шушы концерт бездә булса иде дип без уйлап карадык. Чыннан да эшли алабызмы, ничегрәк эшләр идек. Һәм барсында тәвәккәлләп, менә Аллага шөкер, бүген инде шушы 2 концертны тамамладык. Мин дөрестән әйткәндә бик канәгатьмен. Үткәрү дәрәҗәсе буенча ничек узганын, ничек оештырылганын миңа барсы да ошады. Бирсен Ходай, зуррак та булсын, әйбәтрәк та булсын. Әле зур концертлар ясыйбыз дип, без кичкенә концертларга да бармыйбыз дип алмыйбыз. Безнең шулай ук район үзәкләре дә булачак. Кичкенә концерт заллары булса да, безне көткән җиргә без барырга тырышабыз, әлбәттә. Вакыт җиткергә тырышабыз, һәм дә инде менә әле яңадан яңа бер проект, Гүзәл инде вокал мәктәбе ача. Шушы вокал мәктәбендә без инде җырчыларны тәрбияләп, аларга ярдәм итеп, тавыш куеп, аларны үстереп, аларга клиплар төшереп, аларга киемнәр тектереп, җырлар яздырып, зур сәхнәгә әзерләп һәм алай гына түгел, алай булса үзебезнең ресурслар аша, үзебез булдыра алганча аларга зур сәхнәгә юл ачачакбыз. Буласыз, сез сценарийга үзгәрешләр кертеп, анда һәрберсен кисәтеп йөрисез. Оештыручы, әйе, бөтен кешене җыеп, программа ясап, без Гөлназ белән тандемда эшлибез, теге идеялар кертеп, теге режиссурага да, сценарийга да, оештыруга да бөтен җиргә кагылышым бар. Шуңа күрә теге концерт барышында бөтен кеше үз вакытында чыксыннар дип, соңыннан теге үзегез күрәсез, теге поправкалар гел була ул, тиз генә бөтен кешегә әйтеп чыгарга. Шуңа күрә теге ничек концерт үтүе, теге бөтен кеше вакытында чыгуы, менә шул истә инде. Дулкынланасызмы, борчыласызмы?
Әлбәттә, чөнки беренчедән бу зур арена, теге Казанда да, Уфада да бик зур, теге гүзәл безнең гомумән теге ул бит әле ничек әйтим, бердән-бер татар кешесе шундый ареналар җыйганны. Горурлык та һәм аның өчен генә шатланам, безнең милләтебез өчен дә шатланып, теге дулкынланам, әйбәт кенә үтсен иде, менә шулай итеп кайгырып. Күңел җылыгысын салып эшлисез башкарасыз. Менә мин сөйләгәндә дә минем күземдә яшьләр тула, мин бик хисле кеше, безнең Казанда теге беренче концерт булганда, теге үзем чыгыш ясыйммы, күздән яшьләр ага, шатланам, миңа килгән бу халык. Гастрольләргә өстәлдә тагын шушындый зур шоу программаларыгыз, чыгышлар көчен хәлне аладыр бит күзәл. Каян үзеңә син яңадан илһам һәм көч туплыйсың? Шуннан да ул күп көч таләп итә, чыгым таләп итә, һәм йокысыз төннәр дип әйтим инде. Барысы да бар инде, ләкин ул безнең эш һәм без үзебезнең эшне шул хәтлем яратып, тәвәккәл итеп эшләргә яратабыз. Шуңа күрә менә бүген ул инде безнең зур командабызның нәтиҗәсе. Ул инде иң беренче чиратта минем җаным Илдар Хакимовның тырышлыгы, ул безнең инде үзәк продюсерыбыз дип әйтим. Аның әйтүе буенча бөтен нәрсә эшләнә, оештыруы буенча. Ләкин һәрбер этапта, һәрбер нуктада безнең үз профессионалның эше эшли. Шуңа күрә инде мондый шоулар үзе бөтен бер рәхәт эшләү. Бу сезнең максатыгыз идеме гүзәл, әллә хаялыгыз идеме шушындый ареналарны тутырып тамашачы җыю? Миңа калса, һәрбер җырчы моның турында хыялланадыр. Мин хәтта хыялланмадым да мондый зур ареналар турында. Ләкин еллар үтә бара, аңлыйсың, син менә шушы тамашачылар синеке бар, алар шунда килеп, сине зурларга ризалар, син аны аңлыйсың, тоемлыйсың һәм менә бу бүген генә уйланып чыгарылган әйбер түгел. Бу мин үзем сәхнәдән дә әйтеп киттем аны. Без бу концертка 16 ел әкрен генә вак адымнар белән генә килдек һәм инде бу безнең тамашачыларыбыз белән чын мәгънәсендә шушы 16 ел эчендә җыйган мәхәббәтебезне бүген без бүлештек дип уйлыйм. Гөлназ, сез бит инде беренче генә тапкыр алып бармыйсыз Уразовларның концертларына, Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовның. Гомумән сез алардан менә тамаша беткәннән соң нидер тәнкыйть сүзләре, нидер менә ямактау сүзләре, кайсы күбрәк ишеткәнегез бар? Тәнкыйть сүзләре гомумән ишеткәнем юк. Без Гүзәл белән Илдар белән инде күптән дуслар, ничә еллар дәвамында бит инде безнең дуслыгыбыз дәвам итә бу концертларда гына түгел, реаль тормышта да дип әйтик, без аралашабыз, сөйләшәбез. Шуңа күрә безнең нидер аңлашылмаучанлыклар килеп чыкмый. Алдан ук барысын да билгеләргә кирәк, инде аңлашылмаучанлыклар килеп чыкмасын өчен. Очрашасың, тайминг буенча утырасың, мен сценарий автор, мен аларга сценарийны язып бирәм, алар карыйлар. Без тагын бер аңлашабыз, кирәкмәгән җырларны сызабыз. Шуңа күрә андый теге форс-мажорлар булмый, Бүген дә форс-мажорларсыз гына, уңышлы гына җый гына сезгә алып барып чыгырга насыйп итсен Ходай Тәгалә. Шундый теләктә калам. Рәхмәт сезгә. Уфаны бик яратам, Уфам. Чаптым. Alkışlar Башкортстан егетенә. Айран Гараев. Уфа арена сәхнәсендә. Чәчәкләр белән.
Hörmətli tamaşaçılar, Gözəl Urazovanың шоу тантанасы шын мәгънәсендә гүрле, шаулый. Миңа калса, монда Уфа аренадағы томашачыларның алкышлауы, аларның шундый хисләре бүтән Уфаны гүрләтерлек, дуслар. Шын мәгънәсендә монда бик көчле, яхшы атмосфера, яхшы энергия, дуслар. Һәм мин үлемсәл экраннар аша булса да без сезгә моны җиткерәбездер дип. Роса Хайруллина туган тел телеканалы сертификатын тапшыру, дуслар, һәр вакыт сезнең өчен шын күңелдән иң яхшы эксклюзив кадрларны күрсәтә. Я знаю, что это значит. Ребята в жилетах, будьте готовы, вам придется доделать то, что мы не справимся. Итак... Главное, у себя барып төшмәскә монда. Теге хаты сылтанып, анасы шат барып төшсәм, Саша мине актыртып алырсыз астан. Все. Киттекме? И менә килендә хәтле бутасып килә. Я же говорил, ты убьешь кого-нибудь из этой футболкой. Ну, кадр тот парень снял один из лучших, наверняка. Давайте! Молодцов! Огромное спасибо тем, кто помог нам разобраться с этим моментом. Дуслар, концерт бара, көшедән көшерәк, анда хисләр, анда алкышлар, чыгышлар, һәм инде без менә шушы тамашаның алып барышчысы Александрны тиз генә тотып алдык, тиз генә аның турында әзрәк беләсе килә, сораштырасы килә, каян ул, ничә бул, Александр, ничә бул, Искәндәр. Хәерле кичләр, үзегез сөйләп китегез безнең тамашачыларга. Минем исемем Искәндәр, минем зуя не уверена, что минем исемем Искәндәр, но мин наполовину кубинец, наполовину татарин, минем этием кубинец, уверен, что минем исемем Алехандро. Минем рус дуслар уверены, что минем исемем Александр. Так что можете выбирать, который вам легче. Искәндәр, Александр дисәм дә сезгә комфортный, дәйме? Александр, сез менә татар, башкорт тамашасын ничәнче тапкыр алып барасыз инде хәзер? Мин әзгенә татарча сөйләшәм. Сез шулай әйбәт татарча сөйләшәсез, миңа переводчик кирәк. Александр, вот каково вам вообще, вот как вы себя чувствуете вот среди зрителей татарской эстрады? Вы же в основном работаете среди русских зрителей, так ведь? В основном я работаю с международными мероприятиями. Мы с Гульнас работали на чемпионате мира по футболу, но для меня огромная гордость вносить свой небольшой вклад в не только сохранение, но и развитие татарского языка и татарской эстрады. Я определенно испытываю гордость, что мне удалось стать частичкой такого масштабного события. Здорово. Какова вам сегодняшняя энергия? Грандиозно. Уфа очень гостеприимна и постоянно подзаряжает энергией всех, кто находится на сцене. Так что big зюррехмет сезгә Уфа. Исә Бәдретдинова күптән түгел тапшыру эшләп киткән. Үземнең весым 60 диде. Баллыларны ашарга ярамый һәм яратмыйм диде. Нишләп әле сез торт аша басып торасыз? Кичә Агыйдә концерт белән булдык. Бер апа тортлар пешерә торган, үзе өендә пешергән. Минем өчен дип махсус. Ну, изгене ашыйм, изгене. Әйемнәр шулай яшерен генә. Ну, бик тәмле ашаган булса, карагыз әле монда ябырылып бүтән Исә Бәдретдинованың төркеме ашый ничек мут. Ашатмыйсың менә бердә буларны Исия. Илшат инде әнә, ашый да ашый. Илшат инде, вещь бүтән әйберне ашый. Не дает мне вырасти. Илшатта хлебсы калганнарда торт. Илшат, сез диетадамыни? Юк, хлебцы ашыйсыз китте просто. Дуслар, без сәхнә артында кызыклы мизгелләрне сезгә күрсәтүне дәвам итәбез. Һәм монда инде Исия Бәдретдинова бүтәнләй сокланып, сүзсез калып, монда бер бүләк алган кулына, кемдер аңан бүләк иткән иде. Исия, үзең атып китегез әле. Бирделәр миңа, прям башкорт баллары монда. Это вот ручная. Саутына, дуслар, игътибар итегез әле.
келешекте тагын нәрсә белән тагын шаккатырсыз икәнсең ха тамашачыларыгызны ареналарын тутырып концерт куйгач димәк. Дусларым, мин әйтәсем килә, мин бер кемне дә шаккатырга җыенмаган идем. Бер нинди максат та түгел. Бу инде чын мәгънәсендә теләгем һәм мин һәр вакытта нинди генә бөекләр, нинди генә зур үрләр булса да мин һәр вакытта сезнең гади гүзәлегез булып калачакмын. Ул миңа иң кадерлесе, иң үземнекесе. Сез минем кадерлеләрем, шуңа күрә нинди генә зур алда зур проектлар тормаса да мин һәр вакыттагыча сезне яратып эшләячәкмен, сезне яратып җырлаячакмын. Мега позитив, мега супер энергия монда дуслар. Рәхәт, шәп, күңелле. Һәм мин инде әлбәттә горурланам Гүзәл Уразова белән. Бу чынлап та татар башкорт эстрадасында тарихка кереп калырлык шара дуслар. Гүзәл шоу. Уфа арена 7000 тамашачы дуслар. Һәм бу безнең яраткан җырчыбыз. Башкортстанның атказанган һәм Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова. Сезне гомумән икегезне менә нәрсә чыгарыннан чыгара? Сезнең дә бит инде әзрәк кенә теге кайфыгыз төшкән, әзрәк кенә ачуыгыз килгән чак буладыр. Үч нәрсәне әйтә тамашачыларга әйтеп киттегез. Нәрсә сине чыгарыннан чыгара? Мин аны санап утырганым юк, чыгардан чыгарган әйберләр була, ләкин аңа бирешергә түгел. Әлбәттә, эмоцияларны читкә куясы бар һәр вакытта. Эш вакытны, тормышта да эмоциялар кешегә файда китерми. Шуңа карамастан әлбәттә әйтәләр, психологлар әйтергә мөмкин, эмоцияларны вакытында чыгарга кирәк дип. Әлбәттә, үзеңдә җыеп калсаң, ул сиңа начар, ул сиңа җыела дип әйтә торганнардыр. Ләкин шуңа карамастан, эштә әлбәттә инде эмоциялар белән идара итә белергә кирәк. Гелгән эмоцияга бирелгән кешеләр миңа калса, нинди талантлы булсалар да, аларга бу тормышта бик авыр дип уйлыйм мин. Мин Гүзәлне кочаклап яратам да, әйтәм, сөйүклем, бу безнең эш түгел, бу безнең бәйрәм дип әйтәм. Без эшләргә чыкмыйбыз, рәхәтләнеп, ял итәргә, без бәйрәм итәргә, без җырларга чыгабыз дип, менә шулай көч-куәт биреп, бер-беребезгә сәхнәгә чыгабыз. Шуңа күрә мин уйлыйм, без тынычбыздыр дип, һәм борчылырга урын юк. Барысы да яхшы, команда яхшы булган чагында дөрес эшне дөрес кешеләргә дөрес итеп биреп, дөрес эшләгән чагында, яхшы команда булганда бер нәрсә өчен дә борчылырга кирәкме? Сезнең тапшыруыгызга да зур уңышлар теләп калабыз. Сез безнең белән беренче тапкыр түгел, һәрбер Уфага килгән саен һәрвакыт булырга тырышасыз. Безнең тамашачыларыбыз белән менә шулай турыдан-туры бәйләп торасыз. Әйбәт кенә эшләргә насыйп булсын. Тапшыруыгызны яратып карыйбыз. YouTube каналларында да. Исәнлек, саулык. Амин. Рәхмәт сезгә, үзегезгә, безгә шундый мега позитив энергиядә эшләү мөмкинчелеге биргәнегез өчен. Рәхмәт сезгә, Илдар. Уңышлар. Не скупитесь на аплодисменты!
Юригіне сөйләшем. Достар, Юригіне түгіш шыннап, сіз әйе туғанды телеканалының сертификат тапшыруы қарап отырасыз. Бек қызу. Достар, мұнда бек көңілі, бек рәхәт. Әлі біздің Исия Бадреддинова өзінің шығышын сәхнелерде башқара. Энергия тағы да күшірек, энергия тағы да яқшырақ бұла башады мұнда, достар. Мұнда һәр бір шығыштан соң энергия көтәріле. Исия, менә сәхнәдә яңгыраткан 3 теләгеңне, синең теләкләреңнең һәрберсе эксклюзив бит инде. Безнең менә Туган тел телеканалының сертификат тапшыру тамашачыларына да яңгыратыйга. Нәрсә теләдең гүзәлгә бүген? Кешегә начарлык теләргә ярамый, бәхет теләргә кирәк. Но бәхетне ачу китергән кешеләргә бер түреннән тартып чыгарып, теш арасыннан кысып, шундый иттереп теләргә кирәк, чтобы бәхетен эзләргә киткән җиреннән кайтып җитә алмаслык булсын. Әйттем. Рәхмәт. Икенчесе, акыл өйрәтергә тотынсалар, белмим, беләсем дә килми дим. Һәм өченчесе, особенно идеальный кешеләргә син үзеңне бел, яме дибез. Рәхмәт. Һәм инде синең хыялың, мин беләм, Исия Гүзәл Уразова белән берәр җәй көнендә кайда кайтып чәй эчәргә? Берәр кая бәләкәй генә авылга кайтып, су буена утырып, чтобы беркем дә булмасын кырыйда. Берәй-бердә эшләмичә, аякны суга тыгып, термостан чәй эчеп утырасы килә. Бүтән тормыш мәшәкатьләрен онытып, сөйләшеп, чәйнәшеп. Шулай тәс килә. Чөнки мин беләм, Гүзәлнең дә башында бик күп информациядыр. Аның башына кирип карыйсы килә нәрсәләр уйлап бетерә микән ул хатын. Аның бит әле өендә 3 баласы бар. Монда тигендә 10,000 тамашачы, монда 10,000 тамашачы әйме, аның өстенә бит әле өйдә 3 бала бар. Әни бит әле ул беренче чиратта. Ничекләр өзгәләнеп беткәнен күз алдыма китерәм. Ял итрәс килә. Исия менә татар башкорт эстрадасы шаулап гөрләгәндә әйме. Дуслыкның барлыгына ышану да бетеп куя хәзерге замана хәлләренә күз салсаң. Ә сезнең арада Гүзәл белән нинди дуслык? Иҗади дуслыкмы? Ул синең сердәшеңме? Беләсеңме, бер вакытта да кешеләргә теге менә син минем бердән берем, алай андый матур сүзләр ырытканыбыз юк безнең. Чын дуслык, ул ниндидер теге ышанычлар дип күз алдыма китерәм мин аны. Һәм нәрсә генә булмасын, теге вак-төяк белән түгел, иң кирәк вакытта гына мөрәҗәгать итә торган кеше. Без хәзер беребез дә теге бер-беребезгә кунакка йөреп, анда чәйләр эчеп, бәбәй туе, чәй туе, нәрсә сыер суйган, бәрәңге алган, андый бәйрәмнәр юк бит инде хәзер. Без бөтенебез дә эш кешеләре. Ә менә шулай каядыр сине аңлый торган, ярты сүздән аңлый торган кешең булу бик рәхәт. Бик рәхәт чынлап та. Һәм ул синең шундый кешең Гүзәл Уразова. Бер-беребезгә сердечкалар, подсолнечниклар җибәреп, нәрсәкәйләр язып, смайликлар куеп ята торган вак-төяк балачага мәхәббәте түгел. Чынлап та ике җитлеккән хатынның бер-берсен аңлый торган дуслык. Гүзәл уңышлар сиңа! Тамашачылар, сезнең каршыгызда Мәскәү каласыннан килгән безнең кунакларыбыз. Гүзәл Уразова шоу концертында үзләренең чыгышлары белән алар ут чыгардылар дисәк тә һич ялгыш булмас. Сезнең каршыгызда бер сүз белән әйткәндә, Мәскәү шәһәреннән килгән Алла Духов җитәкчелегенең Тодос бию төркеме! Shine.
хәлләр ничек Гүзәл? Иң беренче хәлләреңне сорыйм әле. Шушындый шоу тамашадан соң ничек үзең хис итә икән Гүзәл Уразова? Шәп хис итәм мин, дөресен әйткәндә. Миңа шундый рәхәт бүген, миңа шундый сөенечле, шатлыгым ишемә сыймый, дөресен әйтим сезгә. Һәм миңа бүген тыныч булып китте. Чөнки без шул хәтлем узак әзерләндек. Бер мизгелдә узды да китте, мин тоярга, сизәргә дә җитешми калдым. Хәзер концерт биткәннән соң утырам да сезне сагына башлыйм да яңадан. Бәхет хисләрен йөзеңә чыккан күренеп тора Гүзәл. Менә мин исәпләп торганда сәхнәгә чыгар алның 7000 тамашачы алдына син хәл чыгып басасың. Менә шул вакытта нәрсәләр кичерәсең син? Беләсеңме, дөресен әйткәндә, шундый яратып чыксаң тамашачыны, шундый көтеп, сагынып, чакырып, шулай яратып чыксаң алар алдына, бер дә каушау да юк, бер ниндидер каударлану да булмады. Чын мәгънәсендә менә без шул хәтлем теге сагынышкан кешеләр була бит әле. Шуның вакыты килеп җиткәч, шуның кебек хис иттем. Сәхнәгә чыгып басу белән мин аңладым, алар бер сулышта бүген безнең белән шушы концертны тыйымларга дип килгәннәр иде һәм ул бер сулышта үтте дә китте. Алар үзләре дә сизми калганнардыр, миңа калса. Дуслар, бездә генә эксклюзив кадрлар. Всех, каждого, я не знаю, сколько в коллективе людей, я всех обожаю. Спасибо. Хөрмәтле тамашачылар, шушындый мега позитив булкыннарда бүгенгә сертификат тапшыруы үзенең эшен тамамлый. Гүзәл Уразованың мега шоу тантанасы. Гүзәл шоу 2020 бүген Уфа аренадан ялкынлы утлар белән энергиясын миңа калса һәрбер тамашачыга бүләк итте. Бүген Уфа арена бинасы гына түгел, бүген бөтен баш калабыз гөрләде. Миңа калса моннан чыккан энергия ул һәрбер тамашачының йөрәгенә, күңел түрләренә үтеп кергәндер дуслар. Чөнки үзегез күреп тордыгыз, монда бүген бик кызу булды, бик ялкынлы булды, бик күңелле һәм бик рәхәт булды дуслар. Мин Роза Хайруллина, Туган тел телеканалының сертификат тапшыруын алып баручысы дусларым, сезгә, сезнең күңелләрегезгә һәрвакыт дәрт телим, яшәргә теләк телим. Үзегез куйган максатларга җиңел генә ирешеп, шуның куанычыннан тәм табып яшәгез дусларым. Киләсе матур очрашуларыма тиклем сау, сәламәт булыгыз. Пока-пока.